Грузия башкаласы Тифлисте Эдуард Шеварднадзе үлді деген хабар шыққышта холықының үйі янына жила башлады. 86 яшында уфат болған Шеварднадзе 80-ші илларда Горбачев шырында Советлар Бірлігі тышқы ішлер министра, соңынан бейсіз Грузияның президенті бола. 2003-ші илда Гүлшешек инқилабы уақытында оппозиция басым астында президентліктан кете. Мәскеуде оппозиция жетекшілері Сергей Удальцов һәм Леонид Развожаев үкімтілген мәккәме алдына холық жиылды. Икі активисты 2012 жылда Мәскеуның созлық майданында холықны жиып тәртіпсіздіктер ұйыштыруда ғайыпленді. Прокурорлар оларға 8 ел түрме сұрады. Удальцов һәм Развожаев тарапдарлары ғайыплеуіне сеясі деп атай. Сербияда май айында су басуда үйлері жимерілген Абринович ауылы халқы башқала Белградқа келіп, хүкіметнің оларның тиешілі ерден көрсетмеуіне ашу білдірді. Ауыл халқы тұрақсыз қалған һәр ғойлеге 2000 евро түләуіне талап ете. Барлығы 6000 фатир һәм йорт су астында қалған. Су басуда 50-ден артық кіші халек болды, мәңләген кіші үйлерін ташлап кетерге мәжбур болды. Пакистанның Дөньяк күнбатышындағы Пешауар шәһәрендә Дөньяк Вазиристан вилаетендәге көш кулланудан качушылар өчен теркәлү үзәге ачылды. Әлеге үзәк качакларга ярдәм бүлү эшендә коррупция булдырмас өчен мөһим. Пакистан рәсмиләре июнь айында террорга каршы чара башланганнан бирле Дөньяк Вазиристаннан 600 меңләп кеше китте дип белә. Ирақта дистелеген Хинстан ватандашы елден кету үшін Ирбил шәһәре һауаланына килде. Багдадтан дөнья қотаба соғышылар Ислам һәм Ливан халифатын иғлан иткеш, Хинстан илшілеге үз ватандашларына Ирақтан китергә киңәш итте. Ирақта 10 меңләп Хинстан кешесе эшли дип фаразлана. Тожикстан башкаласы Душембедә рәсмиләр Александр Содиков исемле галимнең эшен мәхкәмә тикшерәчәк дип белдерде. Бер ай элек ул ватандашлар җәмгыяте активистлары белән очрашудан соң шпионлыкта гаепләнеп кулга алынган иде. Халыкара хокук яклау оешмалары Содиковның изоляторда тотылуына протест белдерә. Кыргызстанның мөмкинлекләре чикләнгән балалар Бишкектә тамаша оештырып, шундый язмышка дучар булган башка дусларына акча җыйды. Еш башкаручылар әлеге чыгышларын шәһәрдән шәһәргә йөреп куя. Тамашага билетлар сатыла, шулай ук балаларга рәсмиләр белән эшкуарлар бирә.